Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатьевна алга таба кайбер темалар турында кыскача. 65-нче комплекста бәхетсезлек очрагы булганы 5-нче каттан бала егылып төшә. Койрыклы террорист шала медицина учреждениеләренә төлке тешләгән 6 зыян күрүче мөрәҗәгать иткән. Төлкене тотканнармы? Бәхетсезлек очрагы 65-нче комплекста булганы. Бу микрорайонда 5-нче каттан бала егылып төшә. Кыз төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Егылу нәтиҗәсендә ул ашыгыч медицина ярдәме бригадасы килгәнче вафат була. Бүген гадәттән тыш хәл урынында безнең тикшерү төркеме булды. Беренче мәгълүматларга караганда, балалар качышлы уйнаган, кыз тәрәзә төбенә менә һәм саксызлык аркасында җиргә егыла. Сораштыручыларның күбесе фаҗига турында гомум йорт чатында яки күршеләр сөйләве буенча гына белүләрен әйтте. Нет, ничего не слышали. Даже по слухам пока ничего не было. Ничего не могу сказать. Для нас это тоже новость. Трагедия такая, трагическая новость. Недавно слышала, да, очень тяжелая ситуация, очень трагичная. Жаль, конечно, очень даже. Ребенок вообще-то. Жаль. Или родители какие-то вот. Трагедия очень. Больное место мои. Дети мои больные места. Я детей вообще хоть чужие, хоть какой, я люблю детей. Эти маленькие невинные дети. Может, играли, может, что-то. Я не знаю. Күршеләр гаилә турында бары тик уңай фикердә генә. Знаю эту семью. Такая красивая девочка была, брак жалко. Я же с ними не общалась. Так, здрасте, здрасте, и все. Мне очень жалко. Саксызлык аркасында үлемгә китерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Тикшерү барышында килеп чыккан хәлнең барлык нечкәлекләре ачыкланачак. Ул Чаллы прокуратурасы контролендә тора. Лилия Гатьевна, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Үзен агрессив тотты. Шәһәрнең медицина учреждениеләренә төлке тешләгән 6 зыян күрүче мөрәҗәгать иткән. Шаһитлар раславынча, хайванны алар Күл районындагы Ярбуе паркында күргәннәр. Үзәк район башлыгы сүзләренә караганда, һәлакәт урынында махсус хезмәтләр эшләгән. Алар һөҗүмнең яңа очракларын булдырмас өчен төлкене тотарга планлаштыра. Ярбуе паркында һәр вакыттагыча кеше күп. Монда төлкенең чауларга һөҗүм итүе турында күпләре бары тик социаль челтәрләрдән генә белгән. Без шәһәрдәшләрдән аларның сәламәт хайванны айыра белү белмәүләрен белергә булдык. У ней, посмотрите, вот даже на фотографии там шерсть вся уже потрепанная, вся такая а вообще не надо к лисам подходить. Зачем их трогать? Они же лесные жители. Ну, наверное, нездоровая Она агрессивная, лиса. наверное, да? Скорее всего. Потому что она рычит как-то. Здоровые, наверное. Ведут себя поспокойнее. Которая бешенством, она, наверное, подходит к людям, не боится. Скорее всего, так. Ну и, наверное, шерсть у нее такая облезлая вся. Скорее всего, худая, тощая. Ну, которая болеет, имеется в виду. На вид она, наверное, выглядит ужасно. А здоровая Мне лица... кажется, мне кажется, так и на вид такая же, как и... Скорее всего. Просто она не боится людей. Мы только в интернете видели, а так не видели сами. Но ходим, боимся теперь, остерегаемся. Сәламәтлек саклау идарәсе мәгълүматлары буенча 40 хайван 3 олы кешегә һәм 3 балага һөҗүм иткән. 7 пациентам в полном объеме оказана неотложная медицинская помощь. Врачи проводят комплекс лечебно-профилактических мероприятий, предусмотренных при подобных травмах, включая антирабическую помощь. Түбән Кама милли паркының фән буенча директор урынбасары аңлатканча, төлкеләр сак хайваннар һәм кешеләр юлында сирәк очрый. Парктагы очракка килгәндә хайван сәламәт булмаска мөмкин, ләкин башка сәбәпләр дә булуы ихтимал. Ул я үз нәселен яклаган, я урамда кеше күп булу аркасында стресс кичергән дип фаразлый махсус саклана торган территория белгече. Котырган төлкене тышкы кыяфәте буенча һәр вакытта аерып булмый. С конца марта, с апреля у них начинается линька. И то, что многие люди считают, что ой, лиса облезла, она больная, это не так. Просто шерсть у нее сходит с головы, ребра, туловище. И в самую последнюю очередь сходит старая шерсть зимняя с хвоста и задних ног. Үз-үзен агрессив тотышы селәгәе агу хайванның котырудан интегүе турында сөйли ала. Ветеринарлар сөйләвенчә 40 төлке ял көннәрендә эткә дә һөҗүм иткән. Собака сама охотничьей породы, терьер, и, возможно, она, конечно, сама напала на эту лисицу, учуяла ее, погнала, и поэтому лисица оборонялась и укусила.
Собачке поставили экстренную прививку, с ней все хорошо. Әгәр дә төлке кешене тешләсә, ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе травмпунктына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Эткә һөҗүм иткәндә ашыгыч ярдәмне дәүләт ветеринария клиникасында күрсәтәчәкләр. Иң мөһиме учреждениегә 48 сәгать эчендә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ветеринарлар аңлатканча, төлкене әлеге тотмаганнар. Аулаганнан соң кыргый хайванны 10 көнлек карантинга урнаштырачаклар. Ветеринарлар әти-әниләргә балалары белән әңгәмәләр үткәрергә киңәш итә. Төлке белән очрашкан очракта аңа кагылмаска, сыйпамаска, ашатырга тырышмаска кирәк. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Шәйле суынып өлгермәгәнә гуманитар ярдәм инде формалаштырылган. Тукай районы башлыгы махсус хәрби операцияда катнашучылар өчен чираттагы йөк җыю турында шулай дип әйтә. Аны алгысызлыкка озаттылар инде. Бу юлы составта төзелеш материаллары. Безнең төшерү төркеме шулай ук шефлык ярдәмен озату чарасында булды. Алмас узак вакыт волонтер булган ул хәрбиләргә гуманитар ярдәм формалаштырырга ярдәм иткән һәм барысын да үзе илтеп ташырган. Ниндидер мизгелдә ул үзе дә алгы сызыкта булырга тиеш дигән карарга килә. Шулай итеп ул активист булудан махсус хәрби операцияда катнашучыга әйләнә. Элемтәчеләр төркемендә Алмас атучы булган. Когда водитель не смог сесть за руль, я сел за руль, и за нами непонятно летательный аппарат полетел. И было такое, чтобы любая остановка, он бы залетел бы в салон, и пришлось маневрировать, выдвигаться, бегать. Вот, и отстреливали. И в итоге мы отъехали километров 7 от него, удирали, повернули, вышли и расстреляли его. Гуманитар ярдәм озатуда СВОның тагын бер катнашучысы бар иде. Старый кушаматлы хәрби хезмәткәр алгы сызыкта 2022 елдан бирле ул сугышчыларга күрсәткән ярдәм өчен барысына да рәхмәт белдерә. Аның сүзләренчә, егетләр даими рәвештә шәһәрдәшләренең ярдәмен алып торалар. Тукайскому району большая благодарность за гуманитарную помощь. Постоянно помогает. Как позвонишь, что-нибудь попросишь. На первый зов сразу никто не отказывается, и жители Тукайского района тоже помогают. Яңа бистәсендә чираттагы гуманитар ярдәмне озату чарасы булды. Тукай районы башлыгы сүзләренә караганда, ул кыска вакыт эчендә тупланган. Без җитәкчеләр белән, предпринимательләр белән җыелып, шушы 48-нче гуманитар грузның алып барып тапшыруны фикерләшеп утырган чагында мин әйтәм, менә шушындый ярдәмнәр кирәк. И егетләр безнең шей ясаган, шей суынган арада шушы 18 тонн төзелеш материалларын оештырдылар. Хәзер инде яңа посылкалар җыю бара. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Татарстанда яшәүчеләрне майның соңгы атнасында өстәмә ял көне көтә. Корбан бәйрәме уңаеннан 27 майда ял итәчәкбез. Сишәмбе эш көне 1 сәгатькә кыскара, 5 көнлек эш атнасы 4 көнлек кенә була. Артык түләмичә сыйфатлы әйберләр эзлисезме? Чаллыга Россия-Үзбәкстан сыйфат билгесе ярминкәсе килде. Сезне Вахитов урамындагы 105-нче сәүдә үзәгендә беренче катта көтәләр. Керү энтузиастлар бульвары ягыннан. Аяк киеме нибары 2500 сум, аңа өстә футболкалар, күлмәкләр, бакча костюмнары, шортлар һәм шалбарлар. Трикотаж – это производство Узбекистана из 100% хлопка. Обувь – это Россия и Беларусь. Выполнена полностью из натуральной кожи. Сорочки по 300 рублей, халаты по 400 рублей и дачные костюмы двойка по 500. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен зур үлчәмле ряд һәм киң ассортимент. Цены здесь, конечно, просто смешные, недорогие совершенно. Вот смотрю. Ну, будто бы халатик себе присмотрела. Ночную сорочку я видела, которая мне очень понравилась. Ассортимент огромный, которого в городе такого нигде нет. Вахитов урамындагы 105-нче сәүдә үзәге адресы буенча тышлы бәяләрдән әйберләр алырга ашыгыз. Керү энтузиастлар бульвары ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А.